Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада Әлмәттә радиоприбор заводының башкарма директоры Насих Хайдаров белән хушлаштылар. Ул 50 ел гомерен заводка бирә, соңгы 6 елда аны җитәкли. Дөнья буйлап сәяхәт итүче Лениногорскида булып китте. Хатын-кыз Казаннан Чукоткага юл тота. 40 алдарлар үз эшендә, бу юлы 3 әлмәтле аларның тузагына эләккән. 12 декабрь көнне Әлмәттә радиоприбор заводының башкарма директоры Насих Хайдаров белән хушлаштылар. Аңа 71 яшь иде. Гражданнар панихидасы Нефтче мәдәният йортында узды. Тулырак алдагы сюжетта. Нефтче мәдәният сараенда радиоприбор заводының башкарма директоры Насих Хайдаров белән хушлашу тантанасы узды. Бирдә якыннары, хезмәттәшләре җыелды. Күпләребез хәтерендә Насих Хайдаров намуслы һәм үз эшенә тугры кеше булып калачак. Вот это вот вчерашнее известие, как есть выражение, снег на голову. Честно, для меня было большим шоком. Никак не мог я поверить, что Насим Сахапович у нас оказывается такого уже солидного возраста. Никак не мог поверить, что так резко его жизнь оборвалась. Насих Хайдаров предприятиягә 50 ел гомерен бирә. Заводка ул 1974 елда нормалаучы булып эшкә керә. Армиядә хезмәт итеп кире кайта, анда инженер-технолог, аннары бюро начальнигы, артист, директор урынбасары вазифасын били. 2017 елдан алып завод белән җитәкчелек итә. Хезмәттәшләре туганнарының кайгысын уртаклаштылар. Для нас это трагедия. Он нам и директор, и отец, и друг, и брат. Но я надеюсь, что мы не подведем его. Будем работать в таком же ритме, чтобы он гордился нами. Насих Хайдаровның гомере 72 яшендә өзелә. Аны 12 декабрь көнне 2 мөселман зиратында җирләделәр. Дөнья буйлап сәяхәт итүче Шолпан Җиһаншина Лениногорскида булып китте. Хатын-кыз Казаннан Чукоткага юл тота. Ул 30 градуслы салкын булуга карамастан Лениногорскиның хатын-кыз моржлары белән бергә сулыкта йөзде. Шолпан Җиһаншинага 51 яшь. Ул Россиядә бозлы суда йөзүче буларак танылган. Күрү сәләте начар булуга карамастан, ул кышкы пара йөзү буенча дөнья кубогы призеры. 2015 елдан Сибир һәм Арктиканың магистрант экологы булып тора. Шул елларда салкын һава торышында суга чуму белән мавыгып киткән. Хәзер Россия буйлап автостоп белән сәяхәт итә. Шолпанны Ice Woman яки Арктик модель дип йөртәләр. 3 ел ул Кольск ярымутравында эшли. Подготовительный этап я проработала в 3 захода. За 24 часа я зашла 3 раза на этот холодовой режим. То есть утром это была фотосессия в Арктике на скале, 20 метров высотой на берегу моря, порой шквальным ветром. Я отработала фотосессию. Затем в обед у меня был заплыв в Баренцевом море 2-часовой. Там была подготовка, разминка, заплыв, заминка. И вечерняя была фотосессия непосредственно с дикими животными Арктики. Дөнья буйлап сәяхәт итүчене Лениногорскига Алина Вахитова чакыра. Бу елның февраленнан кыз моржлар шәһәр берләшмәсендә тора. На самом деле я недавно только подписалась на Шолпан Җиһаншину, и она меня вдохновила очень сильно тем, что она путешествует по всей Российской Федерации, она знакомится и знает много клубов моржей по всей России, и это так здорово и круто. Мне это так понравилось, и я поставила себе цель, что я с ней встречусь. Сюжет төшерелгән вакытта Шолпанның дөнья буйлап сәяхәтенең 663 көне бара. Ул илнең 100 000 километрын узып 89 төбәгендә булырга планлаштыра. Һәр яңа урында ул урамнар буйлап йөгерә һәм җирле сулыкларда йөзә. Аның марафоны 2024 елда тәмамланачак. Зәйлеләрнең махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләүләренә сокланмый мөмкин түгел. Кем ничек булдыра ала, шулай ярдәм итәргә тырыша. Районда 10-га якын маскировка шелтәре уру пункты эшли. Хәзер алар ватанны саклаучыларның алыштыргысыз ярдәмчеләре. Иске Зәй бистәсендәге шелтәр уручылар хакында сөйләгән идек. 5 декабрьдә аларның эшли башлавына 1 ел булды.
Исказей бистесіндегі макраме маскировка шілтері өрушілер дүргімі ұйышқанға бір ел. Сейінішлі вақиға оңайынан аларны район жетекшілігі де тәбрикледі. Ел дәуамында волонтерлар 231 маскировка шілтері ішлегенлер. Хәзір ise шираттағы гуманитар ярдәмні ұзатырға жиыналар. Госпиталлер қыр шартларында болғаш, тышқан көселер, көпділер. Ир егітлер сұрау бойынша олардан қоршы тұру шараларында есепке алғанлар. Бізден сұрайлар тышқаннан клей и отрава. Волонтерлар шелтергіне түгіл госпитальда ятушылар үшін кішкіне матраслар, ішкі киімнерді тіккенлер, холықтан жылы юрғаннар да жиялар. Гүлсине Ғабдуллина да игіліклі ғамәлге қошылған, бұш вақыты шыққан сайын беріге келе. 2 сағатым бар, мен 2 сағатымны шушында келем. Жа ирте білен келем, жа обедта келем, жа кеш білен келебіз, ұнықлар білен. Мен внучка тоже плела енді. Нравится, бик шой. Коллектив шундыр. Ряхет мында деп айтайым, ряхет. Бүтінісі бұлышасылар келеп. Маскировкалау япмалары уру түркімі ұйышқаннан берлі шілтер өрірге еруші Анна Карпованың да көңілінде біргіне тілек. Солдатларға нешік болса да бұлышық деп, жердем етебіз и коллективқа уже еленді. Солдатлар, сұрайлар, сетларны благодарственный хотлар жиберелер. Киселер, үрелер аларның ішлегеніне хәтті көз дигерми. Соңырақ түргек білен қопшықларға тутырып үзләре үк шәһәрдәге гуманитар ярдәм җыю пунктына илтеп тапшыралар. Аларга күбрәк кеше кушылса, эште тизрәк барыр иде диләр. Әлегә эшче кулларга кытлык сизелә. Моны төркемдәгеләр дә яшерми. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зәйнең улы Батрас авылында Архангел Михаил храмын түзүкләндерү эшләре бара. Декабрь башында биредә беренче гыйбадәт кылу үтте. Хәзер хәйриячеләрдән хезмәт йорты төзү өчен игъана җыю бара. Храмның старостасы Юрий Рябов приход кешеләре белән бергә хезмәт йорты төзү уен тормышка ашыра башлый. Ул храм территориясында урнашачак. Алар хәрбиләргә ярдәм итүче волонтерлар хәрәкәтенә кушылырга телиләр. Нам благословено поставить дом трудолюбия для вязания сеток маскировочных, маск-халатов, изготовления окопных свеч на СВО для наших ребят. Бина өчен урын билгеләнгән. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодидан фатиха алынган. Храмга йөрүчеләр барлык битараф булмаган кешеләргә ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Төзелеш эшләрен киләсе елның язында башлау планлаштырыла. Хәйрия акчаларын экранда күрсәтелгән реквизитлар буенча күчерергә мөмкин, яки QR-код буенча. 3 әлмәтле мошенниклар корбаны булган. Барысыннан да зур юл транспорт хәрәкәтендә гаепле булган якыннарыннан гаепне төшерү өчен акча таләп иткәннәр. Пенсионерлар курьерга өйдә булган барлык акчаларын бирәләр. Оператив эзләү чаралары барышында җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре элек хөкем ителгән пенсионерларга карата законсыз гамәлләргә катнашы булган Уфа кешесен тоткарлый. 28 яшьлек шикләнелүче сүзләренчә, ул эшне мессенджерларның берсенең ябык төркемендә тапкан. Администратор акча эшләргә тәкъдим итә һәм инструктаж үткәрә. Курьерның бурычы пенсионерлар адресы буенча килү, акчаларны алу һәм күрсәтелгән счетларга күчерү. Берничә сәгать эшләү өчен курьерга 30 мең сум түлиләр, ләкин ул аларны сарыф итәргә өлгерми. Кичкә таба Әлмәттә барлык заказларны үтәп шикләнелгән кеше чаллыга китә, ләкин тоткарлана. Салынган зыян күләме ярты миллион сумга якын. Әлеге фактлар буенча Россия Федерациясының Җинаять кодексының 159 маддәсе буенча җинаять эшләре кузгатылган. Әлмәт музыка көллияты студентлары диплом якларга әзерләнеп йөриләр. Булачак чыгарылыш укучылары үз эшләрен тамашачыга һәм имтихан комиссиясе әгъзаларына тәкъдим итә башладылар. Беренче чыгыш мартва туен реконструкцияләү иде. Иҗат коллективы вакыйгаларның бөтен хронологиясында тамашачыга җиткерергә тырышты. Очрашып йөрүләрдән алып туйга кадәр. Һәм соңгысы ул вакытта үзен озак көттөрмәгән. Спектакль өчен музыка көллиятының 4-нче курс студенты Елена Денисова җаваплы була. Наше отделение этно-художественное творчество, народно-художественное творчество, связанное с народами, естественно. Вот. И сама я, в принципе, по национальности на 25% мордовка, и решила, что будет интересно, если я поставлю именно мордовскую свадьбу.
Халык киләре өчен шулай ук югары Акташның мастер егиде Мартва коллективы әгъзалары җаваплы булды. 90 минуттан артык вакыт эчендә артистлар барлык этапларны күрсәтергә өлгерә. Никахлашу, әти-әниләр фатихасы, кәләшне юлып алу. Ахырда тамашачылар да, имтихан бирүчеләр коллегиясе да зачет куйгач, режиссер якыннарыннан котлаулар кабул итә ала. 12 декабрьдә Россиядә Конституция көне билгеләп үтелә. Бәйрәм хөрмәтенә 11 мәктәптә интеллектуаль викторина уздырылды. Анда 4 команда катнашты. 5 гимназия, 17, 25 һәм 11 мәктәп укучылары. Яшүсмерләр җәмгыять белеме буенча сорауларга җавап бирделәр. Шулай ук мәктәп укучылары илнең төп законындагы маддәләрне искә төшерделәр һәм җавапларны бланкларга яздылар. Россияның хәзерге Конституциясы 1993 елның 12 декабрендә кабул ителгән, ә 1994 елдан бәйрәм көне булып санала. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.